Buldık. Yolumuz Әпсәләмнең сөт җитештерү фермаларына илтә. Тик сыерлар янына мондый кроссовкалар белән кирип булмас. Ияреп китүләр бар. Менә булай әйбәтрәк. Сыерлар безнең шәһәрдән килгәнне тиз чамалап алдылар бугай. Шул чак безгә тартыла да башладылар. Бәлки үзләренең милләттәшләрен сизеп алганнардыр. Таттар сыерлары бит алар. Минем мондый ысул белән сыер сауганым юк иде әле. Рушания ханым бу эшне миңа өйрәтергә ризалашты. Шуна кидерәсез. Шуна монысына кидерәсез. Шуннан тегесен кидерәсез. Шуна монысын кидерәсез. Аллага шөкер. Булдымы? Кулыгыздан килде, Аллага шөкер. Бетте дәмени? Булды. Без монда элек авылларда әниләр, әбиләр яртшар сәгать сөт савалар иде. Без монда 2 минут эчендә бер сыерны саудык. Biz buldurduk bit Emir şunu Buldurduk. Hadi selam etmemiz bizden tamamlaştılar. Biz tırış süt savaşçılar.